Чираттагы матур котлау хатын без яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен Яңа Зимница авылында туып үскән якташыбыз Файзуллина Асия Абдулхай кызы каршылый. Аңа 60 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан Иске Кулатка бистәсеннән Абдуллиннар гаиләсе, кызы Розалия, кияве Марс, оныклары Айдар һәм Алина Яңа Кулатка авылыннан кыдагылары котлыйлар. Нәкъ 60 ел элек ишле, күп балалы гаиләдә безнең газиз әниебез туган булган. Гади эшчеләр гаиләсендә үскән авыл баласы күп эшләргә кичкенәдән үк өйрәнә. Шуңа үсеп җиткәч, алтын куллы уңган хуҗабикәгә әверелә. Үз авылының матур егетен Рушан Файзуллинны очратып гаилә коралар. Татлыкта 2 кызларын тәрбияләп үстерәләр. Ләкин ни кызганыч, әтиебезнең гомере кыска була. Бер канатын югалткан әниебез озак ул кайгыны кичерде. Бүгенге көндә үзенә җан юлдашы табып, Яңа Кулатка авылында яши. Кадерле кешебез яшьтән үк авыр эшләрдә хезмәт итә. Колхозда сыер савучы вазифаларын үти. Аннары сарыклар караучы да була. Ферма таркалганчы шунда эшли. Ул бүгенге көндә лаеклы ялда. Безне кунакка китеп, каршы алып, озатып матур гомер кичерә. Нинди генә эшкә алынмасын, барысы да хәленнән килә аның. Ә инде аш сулары телең йотарлык тәмле була. Без үзебез дә анардан гел өйрәнеп, үрнәк алып яшибез. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез. Синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеремнең бар мизгелләрендә дә олы таянычым булдың. Оныкларың да сине үлеп яратып, нык хөрмәт итеп яшиләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Сөекле кодагыебыз, юбилеең котлы булсын. 60 яшең, 60 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан яшьләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман гөрләтеп үскән иде. Газиз оныкларың сөеп, назлап әбекәй диде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләр бүтән бу дөньяда юк дибез. Кадерле Асия Абдулхаевна, якыннарыгызның сәлам буларак матур җыр кабул итегез. Аны сезгә дип махсус кызыгыз Розалия сайлаган. Бәхетле булыгыз. Узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән,
Уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр